Исәнмесез, Дөнья студиясы әзерләгән тапшыруларны караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген безнең Дөнья студиясында кунак бар. Ул Татарстанның халык артисты. Кырым Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, республикабызның Мусаҗали исемендәге дәүләт бүләге иясе Гөлзада Сафиуллина. Хәерле көн, Гөлзада апа. Хәерле көн. Яратып үзебезчә Гөлзада апа дип дәшим әле, чөнки безгә якын кешеләргә шулай дәшәбез бит инде. Әлбәттә. Әңгәмәбез дә шулай җылырак чыгыр миңа калса. Гөлзада апа, менә сез татар җырына зурлап, ныклап хезмәт иткән җырчыларыбызның берсе. Сезнең тарафтан башланып киткән Сөмбикә варислары һәм беренчеләрдән булып мөрәҗәгать иткән мөнәҗәтләребез халыкта киң яклау тапты дип әйтергә кирәк. Әйдәгез шуларны әкренләп төбенә төшә барыйк әле. Менә җырчы булып киткәнегезгә үкенмисезме? Юк, бу миңа Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән бурыч, миссия. Мин менә шуны үтәп киләм һәм моннан соң да иншалла үтәргә насип булсын. Гөлзада апа, менә сезгә Кырым Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән зур дәрәҗәле исем бирелгән. Менә бу нинди хезмәтләрне искә алып бирелгән исем? Тик торганда гына исем таратмыйлар бит инде. Хезмәт өчен бирелә ул. Әлбәттә, бу Сөмбикә варислары фестивале өчен Кырымда 1999 елдан бирле башланды ул фестиваль. Күп мәртәбәләр үткәрелде, һәм соңгы менә берничә елда әле үткәрә алганы юк. Әмма инде бу Сөмбикә варислары һәр даим очрашып торалар, җыелышып торалар, Казанга киләләр. Мин Казанда да аларга очрашу концертлар ясыйм. Аннан соң хәйрия концертлары без алар белән бирәбез күп кенә җирләрдә. Шуңа күрә алар югалмыйлар. Алар бер-берсе белән аралашып, дуслашып, миңа теге җипләр менә шулай, теге куклавод шикелле җипләр таралган һәм без бер-беребезне югалтмыйбыз. Ул Сөмбикә варислары фестивале, ул конкурс түгел. Анда конкурс та бар аның ичендә. Ул мәктәп. Төп максат аның. Мәктәп. Аның төп максаты ул Кырымда Ялта каласында уза. Аның төп максаты менә шушы төрки дөньясының балаларын киләчәк буынны берләштерү. Аларның тарихын өйрәнү, аларның иҗат җимешләрен, традицияларын өйрәнү һәм дуслашу, бер-берсе белән хөрмәт итү. Без бит бер тамырдан чыккан. Без төркиләр. Менә шушы безнең иң беренче агачыбыз, тамырыбыз төркиләр. Шуннан инде без һәммәбез үзебезнең ботакларыбызны, яфракларыбызны, үзебезнең бөтен булган байлыкларыбызны шушы фестивальдә ачып салабыз. Һәм монда балалар бөтенесе дә үзләренең ни булдыралар. Анда теге иң талантлы балалар гына җыела дип әйтсәм бик дөрес булмас иде. Анда төрлесе, балаларның төрлесе килә. Һәм алар инде менә шушы фестивальдә катнашканнан соң күпкә күтәрелеп кайтып китәләр. Дуслашып, хатлар алышалар. Хәзер инде теге интернет челтәре аша. Бу бик зур мәктәп. Менә сәләт булса, монда сәләт, менә Кырымда Сөмбикә варислары. Гөлзада апа, менә сезнең бик матур клипыгыз бар. Әй киң төрки даласы дигән. Әйдә менә шу урында шул клипны карап китик әле, нәкъ туры килә торган, бүгенге сөйләшүгә туры килә торган җыр һәм клип ул. Әйдәгез. Казан Кырым арасы, Хажи Тархан каласы, Алтай Сібір барасы, Ноғай илін табасы, Сізі беті көңілім ярасы. İmanı aklar için, halkımны yaklar için, vatanını saklar için, antımını haklar için, bir yudurukka dinlelik, bir yudurukka dinlelik. Ay du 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 du, ay du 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 du, ay du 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 du, ay du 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 du. Ay, ay, kim Türkiye dalası.
булган, түркиләргә каш булган, душманнарга таш булган, кардәшләргә аш булган. İmanını aklar için, halkını yaklar için, vatanını saklar için, antını haklar için. Bir yıdırık kahatinnelik, bir yıdırık kahatinnelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Türkiye davası milli dolar ballası yüreklerge barıp jitken sözünü koyan Allah'sı nişik tizrek davası da kumillerge sallası. İmanını aklar için, halkını yaklar için, vatanını saklar için, antımını haklar için. Bir yıdırık kahatinnelik, bir yıdırık kahatinnelik. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü, ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü. Ay dü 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 dü. Ay dü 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 d
Тапшыруыбыз дәвам итә. Тапшыруыбыз кунагы Татарстанның халык артисты Гөлзада Сафиуллина. Гөлзада апа, менә мин әле хәтерлим, без сезнең белән радиода бер әңгәмә корган идек. Сез шул вакыт Америка татарларыннан утып калган бер мөнәҗәтне башкардыгыз һәм аны радио тыңлаучыларга җиткергән идегез. Мөнәҗәтләргә ничек кирип киттегез, ничек мөрәҗәгать иттегез? Гомумән, Америкадан мин халык җыры да алып кайттым. Һәм берничә мөнәҗәтләр дә һәм балалар җырлары. Габдулла Тукай сүзләренә. Мин аны менә үземнең шушы дискыма да керттем. Менә балалар өчен шатчак дип аталау. Менә монда минем оныкларым монда милли киемнәр белән. Бу мөнәҗәтләр, алар безнең кичкенәдән, бала чактан, әбиебезнең әкрен генә килеп укыган менә шу тәрбия чыганагы диясем килә. Әдәп кагыйдәләре анда. Ул тәрбия, без шуның белән үстек. Инде теге ачыктан ачык безгә җырлап бирмәсәләр дә, менә ул әхлак тәрбиясе шушы дин аша, мөнәҗәтләр аша безгә керде. Шуңа күрә мин аларны теге гастрольләргә чыгып, инде профессионал артист булгач, төрле Татарстан гына түгел, бөтен Төрки татарлар яшәгән бөтен төбәкләрдә йөреп, гастрольләремдә авылларга барганда әбиләргә барадырым. Иң борынгы әби, иң карт әби сездә кем мөнәҗәт әйтә, кем мөнәҗәт белә, кем халык җыры белә. Мин шулай итеп аларны магнитофон тасмасларына язып җыеп бардым. Бу мин генә җыймадым, миңа кадәр инде Нақи Сәмбәтләр, анда башка безнең бик күп галимнәребез җыйган булганнар күтүнкә асып аркаларына. Әмма ләкин аларга безгә теге урысча әйтсәм доступ булмады. Аларны без кая сакланганын белмәдек. Алар Фәннәр академиясендә сакланганнар икән. Анда фольклор бүлеге бар. Менә шунда сакланган, без аларны белмәдек. Әмма инде миңа язмыш Куддус Аби Хыснуллин белән очраштырды. Аннан соң зур Марсель Аби Бакиров, галимебез. Менә шулар белән очрашкан соң Сәлим абый, фамилиясын хәтеремнән чыкты. Шулар белән очрашканнан соң миңа алар мин сүз шул турыда сүз булды, һәм алар миңа үзләренең мөнәҗәтләрен дә тәкъдим иттеләр. Һәм без шуны
турылап, дөресләп, бүгенге көн теге кайберләрен бүгенге сүзләргә, бүгенге заманча татарчага нитеп, туры китереп, ул мөнәҗәтләрне кайберләрен нәкъ шул килеш калдырдык һәм мөнәҗәтләрдән иң беренче язма чыгардык. 1 сәгатьлек аны Татарстан телевидениесендә, Татарстан радиосында кашып яздык. Ул вакытта язырга мөмкин түгел иде, ярамый иде. Мөнәҗәтләрне сәхнәдә дә, радиода да ярамый иде. Кашып яздык һәм мин шуннан пластинка чыгардым. Мәскәүгә барып, ул вакытны коммерция буенча чыгарырга мөмкинлек ачылды һәм шунда чыгардым. Аннан соң инде ул кассета, диск булды. Менә шулай итеп, ул минем менә шушы хәзер видео, менә видео мәрхәбә дип аталган видео 2 дисктан тора видео язмам. Аннан соң ул мәрхәмә дип аталган концерт булып, Тинчурин театрында, Кәрим Тинчурин театрында дөньяга чыкты, зур сәхнәгә чыкты. Беренче әле аңарчы мөнәҗәтләр әле сәхнәгә беркайчанда беркем тарафыннан да чыгарылмады. Шуңа күрә мин бу ни белән горурланам. Мин моның өчен галимнәргә, Кыддус абый Хыснуллинга рәхмәт әйтәм. Инде хәзер менә Кыддус абый менә шуның калынлыгында зур итеп менә шундый мөнәҗәтләр һәм бәйтләр дигән китап чыгарды. Бу безнең теге Коръәннән кала, хадисләрдән кала өченче байлыгыбыз. Гүзәл апа, менә сез бит инде татар җырын бик күп җирләргә, бик күп илләргә, бик күп авыллар, шәһәрләргә тараткан җырчыларыбызның берсе. Сезнең иҗат байлыгыгыз, багажыгыз дип әйтим бик зур һәм алар арасында татар халык җырлары аерым урын алып тора. Һәм сезнең махсус дискыгыз да бар, менә Казанның 1000 еллыгына чыгардыгыз сез аны, Көзге ачы җилләрдә дип атала ул, менә ул диск менә монда да бар. Аны теге тыңлаган саен тыңлыйсы килә татар халкының теге мирас булып сакланып килгән җырлары. Менә сезнең күңелгә иң ошаган татар җыры кайсысы дип сорасам, аерып әйтә аласызмы? Аерып әйтеп булмас, чөнки алар минем теге менә 10 бармагым шикелле шул кадәр һәммәсе дә кадерле. Әмма ләкин арасында инде менә шул Америкадан алып кайткан Абавалла дигән җыр, Америка татарлары аны җырлыйлар. Алар аны башта ирләр башлый, түбән тавыш белән шулай йөрәгемне яндырадыр. Йөрәгемне яндырадыр бер мәхәббәт ялкыны. Менә шулай башлыйлар ирләр, аннары соң Уфалла, йөргән җирләрем кайда, йөргән җирем туган илем, төштә күрсәм дә файда. Хатын-кызлар ширелдәп кушылалар, менә шулай итеп аны җырлыйлар. Менә ул җыр миңа бик кадерле, чөнки мин аны бик ерактан алып кайттым. Алар теге ерак булган өчен түгел, ул сакланган, ул моннан киткән. Татарлар моннан теге Россия территориясында яшәгән төбәкләрдән киткән татарлар, Кореялар, Япониялар, Кытайлар, Төркияләр аша барып җиткәннәр, аннары бик күп илләр аша Америкага барып җиткәннәр. Шуңа күрә бу җыр безнең борынгы ул миңа шул ягы белән кадерле. Аннан соң теге хатын-кызлардан Кара урманны беркем дә җырламады. Аны Илһам абый җырлады. Иң ул Кара урман инде безнең өчен бер символ. Ул безгә теге нишекелле гимн шикелле. Ул Кара урман теге туган телләрдән кала. Менә шул Кара урманны мин җырладым. Аны матур итеп теге кошлар сайраган шундый ни белән ул менә шу дискымда бар. Менә ул җыр миңа бик тә кадерле. Ondan кала инде башкалары, алар моңлы җырлар, аны ынтылып бара торган. Сагыну җырын бик яратам, бит. Сагыну ул инде теге безнең авылда җегетләр шундый күңелгә сугышка киткәннәр, армиягә затканда. Хәтерлисең, анда теге идән игә ат арбасына нитәләр дә тезләнеп, шулай нитәләр басалар иде. Атның монда кулъяулыклар, сөлкеләр таккан, шул узаталар аларны армиягә. Анда җегетләр идәнигә кереп, саубуллашып чыгалар. Саубуллашу шундый ни бар. Хәзер бармы ул гадәт, юкмы белмим. Анда саубуллашып тегеләр исән-сау йөреп
кайт балам дип, аның аркасыннан сөеп, шулай итеп әниләр, апалар озата торганнар иде. Менә бу сагыну җыры, шушы җыр теге җегетләр урамда, теге тальян гармон белән, хромка белән, двухрядка белән, шуның белән бездә биек таулар барлар, тау астында таулар бар, тауда яфрак миндә сагыну, сездә нинди хәлләр бар. Теге җылап түгел, җылап мискинләнеп түгел. Бер күтәренке рухта. Күтәренке рухта без китәбез. Сез каласыз, әмма без кайтабыз. Без җиңеп кайтабыз. Без уңган, булган, без тырыш, без батыр халык. Biz кайтабыз. Безне көтегез. Сөйгән ярлар безне көтегез. Әмкәйләр, әбикәйләр, көтегез. Үлмә әбием, мин кайтканчы исән сау бул. Шулай итеп, бу шундый ул дуга. Дуга шикелле. Туганнары шуның белән бетә. Туган, үскән илләреңдә гомер кичерсәң иде. Сүзләре дә аның шундый. Шуңа күрә менә ул безнең яшьлек җырлар. Алар безгә бик кадерле. Biz de yaratıp tınlıyız. Gülzade апа, тагын шундый сорау бирәсем килә. Менә бит инде һәркем үзенең юлын дәвам иттерүчесе булсын иде дип тели, күңелдән тели кычкырып әйтмәсә дә. Ә менә аныгыз Ширин сезнең юлда, бит. Шундый матур җырлый. Ул җырны инде аны хәзер яшьләр яратып тыңлыйлар. Менә Шириннең сезнең юлдан киткәненә сез канәгатьме? Беләсезме, мин җыр ул минем өчен яшәү рәвеше булды. Ул милләткә хезмәт итү коралы булды. Җыр минем өчен. Ширинне мин башкачарак күрәм. Шуңа күрә мин аңа, кызым, мен әйтәм, җыр ул сиңа менә кулга тоткан таяк. Менә ике аяң бар, өченчесе синең җырың. Ул синең таяк шикелле. Ул сиңа бөтен җирдә дә гомер буе ул сиңа хезмәт итәчәк. Җыр сиңа хезмәт итәчәк. Җырчы булып, теге зур җырчы булып, сәхнәдә җырчы гына булып, мин шундый булсын дигән теләгем булмады. Шуңа күрә мин аңа тәкъдим иттем университетка керергә, социологияны ул бетерде. Шул социологияны да укыган вакытта Мәскәүгә кирип, ГИТИСка кирип, ГИТИСны бетерде. Бер торта инде. Аллага шөкер, теге таяк бара, ныгый. Аннан соң нидә магистратурага һәм әле менә хәзер инде иншалла тел буенча инглиз телсез бер кая китә алмыйсың. Җыр өлкәсендә дә ул шулай. Менә мәсәлән татар җырчысы, татар кызы татарча да, урысча да, башка төрки милләтләрнең дә җырларын аның репертуарында бар. Өйрәнсә, һәм инглизчә дә шул вакытта шатлатып җырлап куйса, менә ул җырчы. Безнең заманда башка иде таләпләр. Безнең менә татарча инде без. Әлбәттә русча да без җырладык. Әмма инде менә ул шушы кулашларга тиеш. Бүтән дөнья телләрен, ул французча да җырлый, финча да җырлый ул, Аллага шөкер, инглизчә дә җырлый. Әле без аны менә ул сәхнәгә итеп чыгарганыбыз юк. Этмибез, чыгармыбыз, менә булай үз юлы белән бара. Тутып торабыз, biz аны әйтеп торабыз, ул үз юлы белән бара. Шуңа күрә вакыты җитәр, өлгерсә чыгар. Әгәр дә ул аның теге жан таләбе булмаса, бәлки ул башка юлдан китәр. Шуңа күрә мин biz аны әнисе дә, мин дә biz аны менә син җырчы бул, менә бүген син телевидениегә чык, бүген син анда күрен йолдыз бул дип әйтмибез, һәм аның үзенең дә не юк. Андый теге омтылышы юк. Ул төптәнрәк бара. Бүгенге яшьләр белән чагыштырганда, минем белән чагыштырганда түгел. Мин тамырдан барам. Үзем турында мактану булмасын, мин тамырдан. Ул төптән, менә ул да шулай тели. Менә музыка училищесына кирде, анда Венера Гараева, Венера Хасановна, Гараева Венера Хасановна 40 ел җыр һәм бию ансамблен җитәкләгән. Анда хормейстер булып, ул бөтен репертуар аның кулыннан үткән. Менә шушы укытучы да ул укый. Анда ул халык җырларын, әле менә бүген алар монда да югалар, алар бер кая да югал, беркем җырламаган җырлар аның бар.
Ул аларны инде язып та бара. Багажын Язып та байыта бара. бара. Уларны байыта, әмма уларны дөньяга чыгарга әле ашыкмый. Гөлзат апа, менә сезнең тагын бер юнәлешегез, сезнең студиягыз бар бит. Бик матур чыккан дисклар. Күп җырчыларыбызның дисклары сезнең студияда дөнья күрделәр. Менә шул студиягызның эшчәнлеге дәвамлы булсын иде. Безнең эфир өчен бирелгән вакытыбыз ахырына якынлашып килә. Сезнең быел юбилей елыгыз. Менә сезнең бүгенге көндә үзегезгә нинди теләкләрегез бар? Үземәме? Үзегезгә. Халкымама. Үзегезгә. Үземә шушы тоткан кыйбламны югалтмаска, иншалла. Күңелем тулы мәхәббәт хиссе. Ул мәхәббәт Аллаһ Тәгаләгә. Ул мәхәббәт минем халкыма. Ул мәхәббәт минем балаларыма. Халкымның үткәненә, тарихына, киләчәгенә ышаныч. Менә шушыны югалтмасам иде. Һәм шушы юлдан әкрен генә тагын барып милләтемә, халкыма хезмәт итәргә Ходай насип итсә иде. Амин, Гөлзат апа, бездән нәкъ шундый ук теләкләргә сезгә. Халык сезне ярата, тамашачы сезне ярата, татарларыбыз сезне ярата. Менә иҗатыгыз һәр вакыт шундый бай булсын. Концертларыгызда зал тулып тамашачы килсен. Җырларыгызны халкыбыз яратып кабул итсен. Һәм Ходай моның өчен сезгә сәламәтлектән аермасын. Уңышлар сезгә. Бик зур рәхмәт. Туган көннәрегез котлы булсын. Амин. Исәнлектә күрешергә язсын. Сау сәламәт булыйк. Амин. Хөрмәтле караучыларыбыз, тыңлаучыларыбыз, Бөтен дөнья татар конгрессының дөнья студиясендә Татарстанның халык артисты, Кырым Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе, республикабызның Муса Җәлил исемендәге дәүләт бүләге иясе Гөлзада Сафиуллина булды. Ә бүгенгә без сезнең белән сау булышабыз.